Музыканың сихри көче безне авыр уйлардан орындырып, елмайырга, хыялланырга мәҗбүр итә, ял иттерә. Талантлы композитор Алсу Сынгатуллинаның иҗат җимешләре дә әнә шундыйлардан. Аның көйләрендә шәрык поэзиясе һәм фәлсәфәсе урын ала. Алсу Сынгатуллина балалар өчен көйләр яза, хор һәм оркестр өчен партитуралар авторы. Ул иҗат иткән көйләр заманча музыка фестивальләрендә яңгырый. Композитор бүген студиябыз кунагы. Тик әңгәмәбезне башлаганчы хыялга таба юл композициясын тыңлап үтик. Әлеге һәм башка көйләрне тыңлап, рухи азык аласыгыз килсә, сезне кадерле тамашачыларыбыз 18 май көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак Алсу Сынгатуллинаның хыялга таба юл дип исемләнгән иҗат кичәсенә чакырабыз. Алсу, исәнмесез? Хәерле көн, бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Исәнмесез, хәерле иртәләр, мин дә бик шат. Менә композитор, шагыйрь ул илаһи сәләт. Без инде беләбез, я ул табигатьтән, нәселдән килә инде, я исә бик зур тырышлык сорый. Менә сезнең ишракта нәрсә сәбәпче булды композитор булып китүегездә? Ул тырышлык та, сәләт тә булырга тиеш дип уйлыйм. Безнең гаиләдә музыкантлар юк иде, әмма кечкенәдән менә музыкаль мәктәпкә киттек. Башта минем апам, аннары мин шулай ияреп, мине алыгыз, миңа шулай 5 яшь кенә булган иде. Хәзер күбесе 6 яшьтә, 7дә баралар. Менә мин иртәрәк алыгыз мине дип бик шатландым һәм минем бик яхшы беренче укытучыларым булган иде. Менә аларның җылы сүзләре хәзер дә истәлектә. Ул фортепиано буенча Денеева Светлана Федоровна, композиция буенча Блинов Лоренц Иванович. Аларга бик зур рәхмәт, чөнки менә бу мәктәптә иң беренче чыгыш ясадым, конкурсларда катнаштым һәм менә композитор сәләте анда уянган дип уйлыйм. Ошо йоклаган, анда уянып. Музыка мәктәбен тәмамлаганнан соң, инде мәктәпне тәмамлаганнан соң сез Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясына укырга керәсез. Һәм инде әле аны укып бетергәннән соң София Гобайдуллина исемендәге заманча музыка үзәгендә Альфа иҗат лабораториясын җитәклисез. Һәм менә София Гобайдуллинаның шундай әйткән сүзләре бар. Үзенең композитор булып китүендә ул атаклы композитор Дмитрий Шостаковичны атый. Менә сезнең ишракта, менә сезнең композитор булып китүегездә кем зур роль уйнады? Кем ул сезнең остазыгыз? Мин күп педагогларда укыган идем, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм укыганда да, аннары да, эштә дә шулай тырыштым. Көчле композиторлардан белем алырга, алар белән аралашып, шулай консультация алып, София Губайдуллинага аңа да бик зур рәхмәт, чөнки ул килгән иде үз юбилейга. Һәм менә шулай аның белән сөйләшеп, аның йөзен күреп, хыялланып йөрдем инде. Шулай композиторлардан әйтәсем килә, Сергей Михайлович Слонимский, Андрей Шпай, менә алардан консультация алган идем. Әмма шундай остаз миңа булып чыкты, мин уйлыйм, Резида Хиярова, Резида апа, без шулай аны атабыз, әйтәбез, чөнки ул бик яраткан композитор. Халыкта минем дә ул бик яраткан композитор. Шулай аңа беренче тапкыр консультацияга килгәч, үз әсәрләрен, иҗатны күрсәтеп, ул миңа әйтте, Алсу, менә шулай җанга килгән направлениесе белән алга бар, чөнки ул аның кадерен белергә кирәк. Шуңа күрә без бит укыганда төрле жанрда
язырга тиеш, төрле направлениене белергә тиеш. Менә нинди юл белән барырга, алга без үзебез сайлыйбыз инде. Менә һәр композитор үзе белән инде булса яңалык алып килә. Менә сез музыка сәнгатенә битараф булмаучыларга нәрсә тәкъдим итәсез? Без инде әйтеп киткән идек, менә сез үзегезнең иҗатыгызда шәрык поэзиясына игътибар бирәсез, шәрык музыкасын ничектер яңгыраш таба сезнең киләрегездә? Ул бик катлаулы вопрос бит. Сорау, бик катлаулы сорау. Әмма минемчә бөтен иҗат кеше, рәсемче булса да, композитор, шагыйрь булса да, ул тырыша менә бүгенге һавасынмы, бүгенге әһәннәрен, бүгенге вибрациясын менә шулай аларны нигез шулай үз әсәргә нигезләнеп кертергә инде. Һәм мин дә тырышам, бәлки шулай дип уйлыйм. Һәм алга таба барып яктылыкны күрсәтәсем килә. Менә хәзер бер дә уялмыйм, шуңа күрә балаларга язырга. Ул бик кирәкле әйбер дип уйлыйм. Сезнең иҗатыгызда балалар өчен киләр язу мөһим урын алып тора. Менә күптән түгел сез үзегезнең балалар өчен җыентыгыгызны да тәкъдим иттегез. Аның исеме бик үзенчәлекле балачак дөньясы дип атала, әйеме? Менә бу җыентыкта нинди җырлар урын алган? Bütün җырлар Җәвәт Тәрҗеманов сүзләренә язылган иде. Ул танылган шагыйрь безнең. Мин искә төшерәм, балачакта безнең аның китаплары булган иде. Менә хәзер без аның 100 елына шундый китапны, җыентыкны чыгардык. Анда төрле җырлар балаларга багышланган. Анда кечкенәләргә нәнәләр җырлый дип цикл бар. Әтәч, песи турында, йөгерек су турында менә шундый сурәтләр инде. Әйтегез, менә шушы урында тукталып, әлеге матур җырларны тыңлап китик, нәкъ сезнең композиторлыгыгызда. Он 8 май көне Сәйдәш мәдәният үзәгендә сезнең иҗат кичәгез уза. Һәм аның исеме Хыялга таба юл дип атала. Димәк, сез хыялларга юл таптыгыз, Алсу? Мин процесста дип уйлыйм. Чөнки бөтен кешенең бар шундый бер хыялы, менә ул юл белән барасым килә һәм шулай дип безнең кичәбез исеме инде. Чакырабыз чын күңелдән, без тырышабыз, әзерләнәбез һәм анда иҗат дусларыбыз булачак. Алла бирсә килегез, балалар белән, гаилә белән килегез, чөнки анда төрле музыка һәм балаларга багышланган әсәрләр дә яңгырачак, Алла бирсә. Концерт бушлай. Концерт бушлай. Килегез. Матур балалар өчен киләр тыңлыйсыгыз килсә, шулай ук инде без әйткәнебезчә шәрык поэзиясына күз саласыгыз килсә, әлбәттә, әлеге матур концертка килми калмагыз, дуслар. Бик зур рәхмәт, Алсу, бүгенге тәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә, инде сезгә иҗади уңышлар теләп калабыз.